Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламлейм мин Айзилә Батырханова. Бүген 29 декабрь пәнҗешәмбе. Яңа елга нибары 2 көн калып бара. Һәр барчагызга бәйрәм кайфы телибез. Гадәттәгечә бу көннең кайбер истәлекле вакыйгалары белән танышыбызык. 29 декабрь велончелистларның рәсми булмаган һөнәри бәйрәмнәре. Бүген танылган дирижер, композитор, җәмәгать эшлеклесе, атаклы велончелист Пабло Казальсының туган көненә туры китереп сайланган. 29 декабрь ничек барысына өлгерергә, әле күпме эшләргә дигән шигар астында уза. Бу аңлашыла да. Яңа ел алдыннан барлык эшләрне дә җиренә җиткереп бетерү зарур. Шынанда яңа ел алды көннәре шул кадәр тиз узып китә, бүләкләр сайлау дисеңме, уңан хуҗабикәләр табын турында уйлана, кием сайлый. Инде белгәнебезчә, Кытай календаре буенча 2023 ел Кара Куян елы. Нәкъ менә Кара Куян елы 60 елга бер генә туры килә икән. Астрологлар фикеренчә, йомшак, назлы Куян бернинди начарлыклар да алып килә алмый. Ел тотрыклы булыр дип көтелә. Куян елында туучылар нинди һәм ел аларга туры киләме? Моны без студиябыз кунагы, шагыйрә, журналист, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Шәмсия Җиһангирова белән ачыкларбыз. Шәмсия апа, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле көн, Азилә, хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, газиз милләттәшләрем. Чынлап та менә без әйтендә Куян дип әйткәчтен, йомшак, нәзакәтле, серле күзле җәнлекне күз алдына китерәбез. Ә менә сезнең фикерегезчә, Куян ул нинди? Минин үзем Куян елында туып, Куянны хурлап утырып булмый һич кенә дә. Һәм гомумән гомер юлым буенча Куянның миңа бер дә зыян китергәне юк. Аны кемдер әлбәттә куркак Куян дип әйтә. Бу инде мөгаен Куянның нәзакәтле, тыйнак, сабыр холкын аңлап бетермәүчеләр әйтәдер дип уйлыйм мин. Чөнки дуамалланып, бер сәбәпсез ниндидер жанварларга, хайваннарга Куян бер кайчан да ташланмый. Бу инде безгә мәгълүм, һәм Куян бер кайчан да капканга да эләкми бит. Һәм аның үзенчәлеге, аның бит аяклары башка җанлекләргә, хайваннарныкына охшамаган, алгы аяклары артыннан кыскарак. Бу инде Куян нинди генә хәлләрдә дә үз аякларында басып кала ала дигәнне аңлата дип уйлыйм мин. Һәм Арыслан елы да түгел, әтәш елы да, маймыл елы да түгел, дуңгыз елы да түгел, ат елы да түгел, нәкъ менә Куян елында туым белән мин үзем бәхетле һәм ул җәнлекне бик нык яратам. Аның бит әле күзе кызыл да була. Минем дә күзне әйтәләр, менә синең күзең кешечә түгел, яшел күз булмый инде диләр. Ә минем күзем холкыма карап һәм бу мезгилдә минем кәефем ниндигә карап Фирүзә төсенә дә керә. Бу да минем Куян белән охшашлыгым турында сөйли. Яратам мин ул җәнлекне. Аны бит һәр чак сыйпап кына торасы килә. Шуннан да. Димәк, инде Куян елы сезгә туры килә дип 100% әйтеп була. Әйтә алам. Һәм ул барлык җәнлекләр белән дустанә, дипломатик мөнәсәбәттә яши. Ул бит бер җәнлеккә дә атылып, мәсәлән, арысланга ташланганын Куянның һич күз алдынан китереп булмый. Һәм ул атлар белән менә мәхәббәт, атлар белән дә бик тату дус яши, чөнки минем улым ат елында туган. Менә бит. Менә сез үз гомергездә инде 6-нчы тапкыр Куян елын каршылыйсыз. Менә инде узган еллардан анализ ясасак, ул сезгә ничек килде менә? Яхшы килдеме? Менә шанада башларсың ирексездән шушы соннарның туры килүенә һәм гаҗәплегенә. Менә сез 1951 елда тугансыз. Кышкырып әйтмәсәгез дә була иде инде аны. Әгәр шуннан саный башласак, 63 ел минем биографиямда Казан чоры башланган. Чор. Бик тә истәлекле, бик тә минем өчен әһәмиятле. 75 елда минем беренче шатлыгым, беренче куанычым улым дөньяга килде. Бу да бит бик каты менә шуннан да истә кала торган вакыйга. 87 елда бүгенге көнгә әле минем бердән бер проза әсәре булган һәм бүгенге көндә дә бөтен халык кайлардандыр эзләп табып укый торган Яшел гармун дигән повестьм дөнья күрде. Моннан соң әле минем проза китапларым чыкканы юк, поэзия китаплары инде чыккан булса да. Бу да бик зур вакыйга дип уйлыйм. 99 ел гомумән минем тормышымда, биографиямда шулай ук истәлекле ел. Мин Төркиядә беренче бөтен дөнья төрки хатын-кызлары курылтаенда катнашып, Стамбул шәһәрендә, анда хәтта доклад белән дә чыктым, мине бик яратып калдылар.
Һәм ул шуның белән минем күңелемә уелып та калды. 2011 елны аның әлбәттә һәрбер елның истәлекле гыйбрәтле вакыйгаларда, истәлекле вакыйгаларда бик күп була. 2011 ел минем өчен шулай ук бик зур шатлык булды, чөнки ул заманда Мәйдан журналының баш мөхәррире Вахит Имамов үзе әйтеп, үз белдеге белән Мәйдан журналының минем туган айдагы февраль санын миңа багышлап чыгартты. Мин әйтеп түгел. Менә мин бик тә яратам теге, мин сорап йөрмичә мине ничектер зур айтканнарын. Һәм ул миңа шылтыратып әйтте, әле безнең журнал тарихында мондый хәлнең булганы юк иде. Февраль саны 1 февральгә чыгып өлгерде дип. Менә шундый еллар. Мин әле өметләнеп торам, инде 60 елга бер кара куян елы килә икән. Мин кара төсне бик яратам. Һичтә мин аны кайгы төсе нәрсәндидер караңгы төс дип кабул итмим. Кара киемнәрем шактый, киергә яратам. Гәрчә инде ак күлмәгем җыры 30 ел җырланып килсә дә, әле мин өметләнәм. Киләсе юлы кара куян елы каршыларга да насип булсын дип. Алла шулай булсын. Шексез. Менә төсләр турында әйттегез, чынлап та менә бит инде хәзер бик күп хатын-кызлар уйлана, нинди кием киеп каршыларга икән дип. Менә быел ак, кара һәм соры төсләрне кисәгез, әлбәттә елыгыз бик уңышлы килер дигән шундый ышану бар икән. Менә бит. Димәк, без сезнең белән бүген тапшыруга әзерләнгәндә дөрес итеп уйлап килгәнбез. Аннан менә чынлап та яңа елны ничек каршыласаң, шулай уздырырсың дигән ышану бар бит инде безнең. Сез гадәттә менә ничек итеп әзерләнәсез яңа елга? Монда яңа елны ничек каршыласаң, шулай уздырасың дигән сүзне мин үзем шагыйрә буларак, нечкә күңелле кеше буларак, куян буларак, нәзакәтле, назлы, иркә, зиһенле куян буларак шулай уйлыйм. Синең күңел халәтең турында сүз бара. Синең күңел халәтең яңа елга зур өметләр белән, ачыклык белән, яктылык белән, бөтен кешеләргә яхшы теләк белән башлап җибәрсәң яңа елны, ел әлбәттә уңышлы булачак, матур теләкләр белән генә. Һәм инде бу чиракта сүз сөйләп торганчы шагыйрә шигырь укыса, мөгаен дөрес була торгандыр. Әлбәттә инде. Менә тагын бер ел үтеп китте. Яңа елга аяк атлый дөнья. Күп тә түгел, әз дә түгел бер ел. Мизгел генә кеше тормышында. Мин ышанам, мизгел узган саен киләчәкнең якты буласына, теләкләрнең иң изгесен телик җирдәге һәр адәм баласына. Гел шатлыклар гына килеп тормый, була кайгылар да, борчулар да. Барысында җиңеп чыга кеше якты киләчәккә омтылганда. Мин ышанам, без яшәгән илнең якты киләчәккә барасына, борчуларны искедә калдырып, шатлык алып кирик яңасына. Бу якты дөньяда кунак бит без. Һәр мизгелнең кадерләрен билик. Тотынышып кулыбызны кулга, яңа елга бергә атлап кирик. Мин ышанам, һәрбер яңа елның искесеннән матур буласына. Төкле аяк белән кил яңа ел. Бәхет, шатлык, ап-ак юллар сиңа. Амин, шулай булсын. Амин. Бик матур теләкләр, чынлап та инде бу барлык тамашачыларыбызга бик матур бүләк булды сезнең тарафтан, Шәмсия апа. Менә бүләкләр дигәннән, сез гадәттә менә бүләкләр бүләк итәсезме? Яңа ел алдыннан мондый ышану бармы сездә? Кемдер әйтә бит инде, юк, кирәк түгел ди. Менә сез ничек моңа карыйсыз? Миңа калса, бүләкне бүләк итәргә дә, алырга да яратмаган хатын-кыз юктыр. Мин моны үземнән чыгып фикер йөртәм, әлбәттә. Мин күбрәк мөгаен бүләкләрне бирергә яратамдыр. Һәм кешедән бүләк өмет итмим. Менә бүләк тә алып килмәде дип әйтәләр инде. Гадәттә туган көннәргә, яни ниндидер бәйрәмнәргә чакырганда зинһар бер нәрсә дә алып килмәсәгез дә була, борчылмагыз, мәшәкатьләнмәгез дип әйтәм. Һәм бу чыннан да шулай. Инде син көтелмәгәндә сиңа ниндидер әйтик, мин яраткан роза чәчәкләрен тотып килеп керәләр икән. Моңа инде кем шатланмасын? Әлбәттә. Бүләкләр бирергә чыннан да яратам. Кеше бит инде күзләре янып китә кешенең, бигрәк тә яңа елда. Куана кеше. Кешене куандыру ул бит яшәүнең бер мәгънәсе. Әлбәттә. Рәхәт бит кеше куанса. Шуңа күрә инде яңа ел алдыннан әлбәттә инде бүләкләр алыйк һәм инде якыннарыбызга, туганнарыбызны әлбәттә инде бүләкләр белән сөендерик. Бу миңа калса бик яхшы булачак. Аннан соң менә сез яңа елга теләкләр дип бик матур шигырь юлларын укып киттегез. Белүемчә, сезнең бик күп шигырьләрегезгә җырлар язылган, нәкъ менә шушы яңа ел тематикасына багышлап. Без әле аны санап та узган идек сезнең белән. Асаф Вәлиевнең Илфат Дәүләтшин язган яңа ел дигән җыры. Аннары соң хуш килдең яңа ел, ул инде аны бөтен тамашачыларыбыз, телевизор караучыларыбыз да, җырчыларыбыз да бик яхшы хәтерлидер. Без аны заманында Рөстәм Сәрвәров белән моннан бик
озак еллар элек язган идек, аның бик кызык тарихы да бар. Хуш килдең яңа ел дигән. Һәм аны яңадан үзгәртеп, җырчылар төркеме, анда бер 20, ялгышмасам, 20дән артык җырчы катнаша, бөтен танылган җырчыларыбыз аны яңа ел гимны кебек итеп тә башкардылар. Ул безнең телевизион менә яңа ел тапшыруларында яңгырап тора. Инде исләренә дә төшергәннәрдер. Һәм минем өчен шатлыклы хәл, менә яңа елга теләкләр дигән җыр, аны Кытай композиторы Сурдан Яхья язган иде. Ул узган ел яңа татар җыры бәйгесендә җиңеп чыгып, махсус премия алды. Әлбәттә, инде аны язганда алай өметләр белән язмыйсың, әмма инде син көтмәгәндә шундый шатлык килә икән. Менә шуннан да аннан соң минем кызым Гөлназ Җиһангирова язган яңа ел турында шулай ук җырлар бар. Ул әлбәттә теге җыр булып китсен дип язылган шигырьләр түгел, әмма инде җыр булып китте икән, ул инде синең Ул димәк инде тагын да күбрәк халык күңеленә керә. Менә сез әйткәнчә Базарбай бик Шәнтәев башкаруында менә бу Кытай композиторы да инде теләктәшлек белдереп ки язган җырыгыз. Ул әле безнең тапшыруыбыз азагында яңгыраячак. Шуңа күрә әлбәттә инде безнең тамашачыларыбыз да аны ишетә алачак. Шәмсия апа, менә беләм инде сез бүген безгә тагын берничә шигырь алып килдегез. Аны да безнең тамашачыларыбызга укып китсәгез, бик күркәм булыр иде. Менә сез дә бит әле әйтеп киттегез. Әлбәттә, инде хатын-кызның яшен сорамыйлар диләр, әмма мин бер кайчан да яшемне яшергәнем юк. Әгәр дә картаясың икән, димәк яшисең димен. Ничек яшь каласың соң? Менә әңгәмә тик томал башка темага сөйләшеп утырасың, әйтәләр. Ничә яшьсең сиңа? Нишләп син яшьсең диләр. Менә шуңа атабрак язылган һәм бераз гына яңа елга да бәлкем туры киләдер инде. Сиңа ничә яшь дип кемдер бәреп әйтә 100гә дә. Минем яшем еллап түгел, көнгә карап үзгәрә. Булам кайчак 18дә, 40, 70, 100дә мин. Холкым гына элеккечә, һаман шул ук үзгәрмим. Алай була алмый димсез. Кара бераз көзгегә. Көзгә күңелне күрсәтми. Күренә тик 100 генә. Көзгегә нигә карыйм мин? Анда һаман бер сурәт. Юата мине көн саен, син дип халкыңа кирәк. Яшем арта дип уфтанмыйм, кайгырмыйм шуңа күрә. Шагыйрь яшен бер кем белми, бер Алла гына белә. Бик матур. Менә гадәттә чынлап та көнегезне менә нинди теләкләр белән башлыйсыз сез, Шәмсия апа? Көнемне мин иртән иң беренче күземне ачуга Ла илаһа илляллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ дип әйтәм. Бу бала чактан ук инде әнкәм өйрәткән. Һәм мин һәр нәрсәне яхшыга юрыйм. Ходаем бүген көннәрем, кылган гамәлләрем, кешегә кылган игелекләрем нәтиҗәле булсын. Көнем матур үтсен. Юлларыма хөсет начар бәндәләр, көнчеләр юлдаш булмасын дигән теләктә әйтим. Теләктә телим. Моны да яшереп булмый. Гомумән мин һәр нәрсәне яхшыга юрарга яратам. Чөнки кеше тормышында менә шигырьдә дә әйттем бит, кайгылар да була, борчулар да була. Аларны мин дә бихисап күп күрдем, капчык. Әмма һәр нәрсәне яхшыга юрарга кирәк. Чөнки караңгы төннән соң һәр вакыт якты көн туа. Шынлап та бик матур теләкләр. Шәмсия апа, әлбәттә инде менә безнең тапшыруыбыз азагы якынлаша, шуңа күрә инде сездән әлбәттә инде тамашачыларыбызга яңа ел теләкләрен дә ишетәсебез килә. Мин әлбәттә беренче шигыремдә шактый гына теләкләр яңгырады шикелле, әмма инде шагыйрә булгач, сүз белән әйтмичә, шигырь белән әйтеп карыйк әле. Әйдәгез алайса. Безгә тагын ни кирәк? Һәммәбезгә шул теләк. Һәр туар таңга сөенеп, ашкынып типсен йөрәк. Яшәргә язсын идегел кемгәдер кирәк булып. Үтеп торсын көннәребез, бәхет, шатлыкка тулып. Начар хөсет уйлы бәндә юлларга юлыкмасын. Туган тумаша дусларның эзләрен суытмасын. Сынауларны бирсә бирсен, үтәрлек итеп кенә. Ризыкларны, мал-мөлкәтне җитәрлек итеп кенә. Җаныбызда аклык, сафлык, михрбан, иман булсын. Күңелебезгә күрә көнне Ходаем биреп торсын. Амин, амин. Бик матур теләкләр, чынлап та буларның барысы да кабул булсын. Әлбәттә, яңа елга матур теләкләр белән керик. Бик зур рәхмәт, Шәмсия апа, бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен һәм сезгә шундый матур шигырь юллары белән икәнегез өчен. Әлбәттә, инде менә шулай шигырь юллары белән яңа елга атлап керү, бу әлбәттә бик матур күренеш. Бик зур рәхмәт. Сезгә үз нәүбәтемдә шулай ук рәхмәт әйтәм, илтифатыгызны минем шәхсемә юнәлтеп, тапшыруыгызга чакырган өчен. Хәерле еллар килсен. Рәхмәт. Амин, бик зур рәхмәт. Бүгенге шулар иде. Мин Айзилә Батырханова, һәр барчагызга матур көн теләп, сезнең белән киләсе 2023 елга кадәр саулашам. Яңа ел барыбызга да бәхет, шатлыклар алып килсен.
бақыт шатлық яңаға көшсін, яңа жылда әр күнігіз сүйініп өтсін. Яңа ел білән, ей ақын достарым, құтлар сізді шын көңілден ниетілем тағым. Елімізде, үйегізде иманлық болсын, әр күнігіз иман білән, нұр білән толсын. Жиылышық бірге мол табынларда, бәрәкәтлі ғұмыр тілек дос яқынларға. Яңа елны қаршы алайық жырлашып қына, изгі тілек матур ойлар ойлашып қына. Яңа ел білән, ей ақын достарым, құтлар сізді шын көңілден ниетілем тағым. Яшәу дәрті жанығыздан гүл қашып тұрсын, игіліктер ішлі ойы кіл артып тұрсын. Яңа елны еңне-еңге достату олсақ, бір-бірімізге мейірбанлы шапқатлы болсақ, бұл дүнияның неғметлері әр кімге жетер, алдағы яңа елларда бақытта өтер.